Ислам Каримов милли көрәш белән 4-нче елын шөгыльләнә. Шушы дәвердә күп кенә бәйгеләрдә катнашырга һәм призлы урыннар алырга өлгергән ул. Чираттагы район турнирында үз алдына алтын медаль яулау бурычын куйган. Көрәш белән 4 ел шөгыльләнәм. Бу көрәштә миңа күп дуслар появляется. Һәм үзе вид спорты кызык. Синең тренерың кем һәм нинди ярышларда катнашкан булды моңа кадәр? Минем тренер Хамидуллин Рафаэль Назипович. Бүтән соревнованиягә барып йөрим. Тагын бер катнашучым Егор Булашов өчен бу әле чагыштырмача яңа спорт төре. Рус милләтле егетне татар көрәшенең матур алымнары кызыктырган. Настрой боевой, очень хочется выиграть. 1985 елда Әфган җирендә башын салган якташыбыз Ямаш авылы егете Альберт Валиев истәлегенә 28-нче тапкыр үткәрелүче район турниры 14 команданы җыйды. 2005 елда туган һәм аннан кечерәк яшьтәге 89 көрәшче 12 авырлык үлчәвенә бүленеп бил алыштылар. Егетләр ял иткән арада шәтче мәктәбе укучылары һәм җирле сәнгать осталары без Әфган юллары аша уздык дип исемләнгән театрлаштырган тамаша тәкъдим итте. Альберт инде ул гел безнең белән шикелле, чөнки менә 28 ел рәттән районыбыз күләмендә ярышлар уздырып торышалар бит, әмма бик зур рәхмәт районыбыз җитәкчеләренә, җирле халыкка менә шундый зур хөрмәт күрсәткәннәр өчен безнең гаиләбезгә шулай бит. Бу инде искә төшереп тору беренчедән. Һәм инде бала бит ул анасы өчен һәрвакыт бала булып кала. Әни һамандагын инде елда менә шулай искә төшергәч әни көтә инде ул баласын. Шулай бит. Ул бер кайчан да шамыяның үлгәненә шулай гел исәндер кебек инде ул аның өчен. Турнирны тамаша кылырга Әфган сугышы ветераннары да шактый җыелган иде. Җири авылыннан килгән Степан Васильев сүзләренчә, әлеге бәйгенең Альберт Валиевны искә алуда гына түгел, яшьләргә патриотик тәрбия бирүдә дә әһәмияте бик зур. Ул безнең җылага кирип калды. Оештыручы иптәш малайларга инде Афганистарга бик зур рәхмәтен белдерәсем килә. Бу патриотик воспитание. Ярыш нәтиҗәләре буенча Ислам Каримов, Рамил Дәүләтшин, Варужан Никагасян, Кирилл Журавлев, Булат Хайруллин, Данил Васильев, Руслан Муртазин, Ойназ Миңнеханов, Алмаз Воробьев, Адель Мусин үз үлчәү категорияләрендә җиңүче исемен яуладылар. Бу егетләр февраль ае азагында Сабантуй журналы призына үтәчәк республика бәйгеләрендә район данын яклаячак. Илнур Юнусов, Алмаз Камалиев, Лилия Шаймарданова, Мамадыш хәбәрләре.